Кадерле редакция, ошо көндәрдә безнең гаиләбездә матур гомер байрамы. Бишбүләк районы Айыт авылында яшәүче иң яраткан, ихтирам иткән әсәебез, нәнәебез, туганыбыз Әхмәдиева Наилә Шакир кызының 90 яшьлек юбилее байрамы. Әсәй, бүген һинең матур тормыш байрамың, туган көнең. Ошо күркәм көн уңаеннан ихлас күңелдән котлайбыз. Дөньяла булган барлык изге теләктәрне генә юллайбыз. Һин булмаһаң, без дә булмас идек. Һин тумаһаң, без дә тумас идек. Һиңә корыстай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, һаулык теләйбез. Һиңә ошо ямьле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүзләре әйтәбез. Һин дөньяла иң затлы, саваплы кешеләрдән береһедер. Без һине сикһез хөрмәт итәбез, ысын йөрәктән яратабыз. Алдагы көндәрдә лә безне шатландырып, канатландырып яшәүеңне теләйбез. Һин һәр вакыт көчле булдың. 13 яшында ук Свердловскида хезмәт юлын башлайһың. Авыр һугыштан һуң яшьтәшләре менән хужалыкты күтәрүдә актив катнаша. Атайыбыз Әхмәдиев Закария Мустафа улы белән матур гаилә корып 42 ел бергә 3 кыз һәм 2 ул тәрбияләп үстерәләр. Кадерләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына аяк басырга ярдәм итәләр. Кызганычка каршы атайыбыз был дөньялардан иртә китте. Ләкин әсәебез бирешмәне, балалары менән бергәләшеп матур, мул итеп дөнья көтте. Әле көндә лә дөньяһы гөрләп тора, гөл сәскә ултырта, кош-корт тота, баксала ниндәй генә емеш-еләк үсмәй. Бал кортлары белән шөгыльләнә, икмәк һала, тәмле ризыктар бешерә. Матур итеп йырлай, һәр сарала актив катнаша. Кадерлебез, без теләйбез һиңә ак бәхеттәр, шатлыктарга илткән юл гына. Байрамыңның матур хатирәһе күңелеңдә калһын уелып. Тәбрикләйбез һине ысын күңелдән. Барыбыз да бергә йыелып дип иң изге теләктәрен улдарыгыз, кызларыгыз, ян-янсәрләрегез, бүләсәләрегез yetkерә. Улар һезнең өчен матур йыр куюзла үтенгән. Рәхим итеп тыңлагыз. Был йыр фәкать һезнең өчен яңгырай. Inen kulda mine heye bişekterge algan kuldaru ungetelim derin mine Qırı qalğan quldaru Unqetilim derin Minə birib Uzi qırı qalğan quldaru Inen kuldar kirderimde yağar Tupaklanıp bütken kuldaru Utta beşip halkın darda işip Yellene bütken kuldaru Utta beşip halkın darda işip Yellene bütken kuldaru Yaşlı kızlar kuluna alan Alıştırmam inen kulundu Şul kuldarım menen
сәй улыңдым. Шул кулдарың менән тағы бер кат иркәләсе сәй балаңды.